Tatar estradasının 5 jırçısı Leyna, Murat Yarulin, Zühre Şerifulin, Salat Fethedinov, 5-si Elmira Nagimova. Şəxsi simpatiya boyunca 1-ci, 2-ci, 3-cü, 4-cü, 5-ci oruna qoyarğa kerak. Elə başlayıq hələ biz 5-ci orundan. 5-ci orunga Leyna'nı qoyarıq. Hani işin. Malayla Belim Barsini yaratmıysın mı? Malayna Belim Barsim, Malayna Belim Barsim. Men ol жерni eshitganim bor, ting'laganim bor, lekin menga xos tugul azraq ol janr. 4-ci orunda kim? Marat Yurulin, Talan Molay, jillarida motor energetikasi, konsertlarda nıqshab. Qutlayımız Murat'ını belki qarar, suyunur özünün 4-ci orundan, 3-ci orunda kim? 3-cü orunda Elmira Nagimova. Нишләп салат түгел мәсәлән. Муеныңны борыр дип куркасың мы? Салават абый җырларында үстеп бит инде. Барыбер ул сиңгән бит инде. Эльмир Нагимова җырлары сиңмәгән мәле сиңа? Сиңгән, мин Сиңгәнме? аның җырларын нык яратам. Кайсы мәсәлән? Каралы күземнән миндә карый үзеңә. Андасы бар икәнен син аңларсың үзеңдә. Мин аның мелизматикасын бик Әйе, яратам. миңа да ошо 2-нче орынга Салават абый. 2-нче шулай белән. Салават абый. Ни өчен Зөһрә апа түгел 2-нче орында? Юк, икесен дә беренче орынга куярайым. Салават абыйны да, ләкин Салават абый икенче орында. Беренче орында Зөһрә апа. Мин аны бик нык яратам. Моң театрына бардым. Һәм Зөһрә апаның җыры анда лейтмотив булып бара. Су буенда ушак яна. Ярый, карарбыз кем нәрсәңә үпкәләр, кем үпкәләмәс. Үпкәләмәгез инде. Үпкәләмәгез. Салават Бер цехта. Салават бигрәк тә 2-нче орынга.